Фирдаус әфәнде, менә сезнең эшегездә инде шушы күргәзмәдә борынгы татар, болгар чорына кагылышлы иҗат эшләрегез дә күп куелган. Менә шушы инде татар тормышына кагылышлы уй-фикерләрегезне әйтеп китсәгез иде. Ниндирәк? Менә хәзер мәсәлән без инде җиңү бәйрәменең 70 еллыгы якынлаша. Шуңа багышлап булса да, булмаса да, мен шундый рәсем ясаган идем. Бу рәсем Барани битва, Бәрән сугышы дип атала. Чөнки Чингисхан гаскәре 70 мең гаскәр белән Болгарга килә сугышырга. Шунда болгарлар Җигүле тавы тирәсендә аларны камап алалар да тармар итәләр һәм 4000-ен пленгә алалар. Шушы монголларның инде. Шундан да Болгарның баһадиры дип әйтим инде. Шушы монголның башлыгына әйтә, менә кул куйды, бер монголны бер сарыкка алыштырамын ди. Үтермичә ди инде, җибәрәм ди. Шулай итеп бу башта каршы тора, әмма ләкин мәҗбүр була кул куярга һәм шушы 4000 монголны 4000 сарыкка алыштыра. Менә бу Барани битва тарихта бу бар 1223 елда булган. Шушы нәтиҗәдән соң Чингисхан кайгырып 3 елдан соң вафат була дип яза бер кеше тарихчы. Менә бит инде шунсы да кызык кына җиңүнең 70 еллыгы алдыннан дип инде йөгереш булса да шушы җиңүнең 70 еллыгына багышлыйлар. Көрәш булса да җиңүнең 70 еллыгына багышлыйлар. Менә сезнең дә инде шушы күргәзмәгез 70 еллык алдыннан ачыла, әмма ләкин менә шушы сугышка кагылышлы рәсемнәр күренмәде. Һәм инде гомумән сез бу эшләргез күргәзмәне җиңүнең 70 еллыгына багышламадыгыз. Бу минем юбилей күргәзмә. Миңа үземә 75 ел була озакланмый. Шуңа багышлап менә юбилей күргәзмә дип ниттем инде оештырдым. Әлбәттә төгәл 70 еллыгына дип әйтеп булмый. Менә сезнең туган ягыгызны әйтеп китсәгез иде. Туган ягым Яшел Үзән районы, Әҗәл, Карашам авыллары, Әткәй. Фирдаус әфәнде, менә сезнең эшегездә инде шушы күргәзмәдә борынгы татар, болгар чорына кагылышлы иҗат эшләрегез дә күп куелган. Менә шушы инде татар тормышына кагылышлы уй-фикерләрегезне әйтеп китсәгез иде. Ясый башлаган идем. Әткәй базардан шымайлап кайткан иде, миңа шундый ошады ул. Мин шуны күчереп пиялага яңаша ясап, күршеләргә күрсәтеп җирдем, алар ашатып, миңа да яса дип, шуннан соң шымайлар ясый башладым. Аннан соң әткәй рәссам булмаса да, бер вакытны ул ничектер агу белән идән тактасына ат сурәтен төшереп бирде. Миңа шундый ошады. Бәлки шушы да үтәргеч булгандыр. Шуннан соң минем күңелем рәсем ясарда иде. Ясауыда иде. Менә сез инде татар, болгар чорларына бер кадәр тукталып киттегез. Менә 90 елларда бит инде зур бәхәс барды. Без татармы, без болгармы? Үзегез кайсы якны аласыз? Әлбәттә болгар ягын алам. Чөнки бөтен тарихны актара башласаң, безнең 10 меңнәр еллар болгар тарихы бар. Татарның бит ул ничек? Алар килделәр, монда киттеләр. Монда бит халык болгар халкы калган. Монда бит татар килеп урнашкан түгел. Әмма ләкин аның 20нче гасырда большевиклар шуларны кинәт сорамыйча, нитмичә татарга әйләндерделәр дә куйдылар. Референдум үткәрмичә, безнең халык улында гади кеше. Аңар ни дисәң дә риза, гадил, гади халык. Шуңа күрә бу дөрес түгел дип уйлыйм. Шуңа күрә минем күңелем әлбәттә болгар ягында. Инде менә барбер тормыш узган дип әйтергә кирәк инде. Менә ни өчен сез менә шушы бөек җиңүнең татар батырларын төшерергә уйламадыгыз, иҗат итмәдегез? Минем күңелем ялгыш тарихны күңелем нитми. Кабул итми. Кабул итми, ие. Ялган тарих ул ялган тарих, ул ялган булып кала. Әйтәм бит, әгәр тикшерә башласаң, татарның монда бернинди тарихы юк. Ул килмешә халык, алар килгәннәр, киткәннәр, әмма ләкин халык калган. Без барбыз, күңелебез белән болгар.
Бүген без бик җиңү бәйрәме кыссасында шәһәребездә бик танылган, бик яраткан, күп еллар буена иҗат эшләре белән шөгыльләнгән Фирдәүс Гыйльметдинович Герфанов күргәзмәсен ачып җибәрәбез. Фирдәүс Гыйльметдинович безнең шәһәребездә һәм шулай ук Татарстанда да иң беренчеләрдән булып безнең рухи байлыгыбызны каллиграфия, матур язу сәнгатен һәм шамаилләрне ясый башлаган иде. Аның беренче күргәзмәсе безнең шәһәребездә менә шу картиналар галереясендә 1992 елдан башланып киткән иде. Ул Мәккәгә барып кайтканнан соң 90 елда дөньяга карашын үзгәрткән кебек була да, менә шундый искиткеч үзәк матур шамаил әсәрләрен иҗат итә башлый. Аның беренче әсәрләре Кагъбәтулла, Шәһри Казан, Шәһри Болгар исемнәрен йөртәләр. Әмма ләкин күп еллар буена Фирдәүс Гыйльметдинович билгеле инде төрле жанрларда эшләп килә. Ул табигать күренешләре дә, ул портрет әсәрләре дә, һәм шулай ук композициялар, Шәһри Болгарга багышланган төрле бик матур әсәрләр иҗат итә. Бүгенге көндә без Фирдәүс Гыйльметдиновичның 75 яшенә багышлап ачабыз бу күргәзмәне. Аңа ул яшьне бирергә дә мөмкин түгел, чөнки аның иҗат җимешләре көн саен диярлек туып торалар. Ул бик матур әсәрләрне көннән-көн безнең күргәзмәләргә алып килеп тора дип әйтсәк тә була. Һәм инде бигрәк тә аның шушы шамаил әсәрләре, каллиграфия сәнгатендә ясалган эшләре бик зур урын алып тора сәнгать тарихында. Хәмзә әфәнде, менә шушында күргәзмәдә сез милли рух, татар рухы күрәсезме? Мин уйлыйм, менә татарларның үз йөзе бар орнаментта һәм бигрәк шамаил дигән үзебезнең сәнгать төребездә. Безнең шамаил бит ул менә Коръәннән юллар гына язу түгел, каллиграфия гына түгел, анда рәсем сәнгате бар. Ул рәсем сәнгате белән бергә ничектер шул каллиграфия сәнгатен берләштереп, өстәвенә ул менә Коръәннән аятлар, я менә хадисләр китереп, ничектер кешене bir ruhi uğraş türü itelemine halkında. Bu bizim minuliyim dünya küleminde sanatka bir zor bir ülüş hem Firdevs Efendi Şallı şehrinden bizim tanılgan hem zor ülüş ketken ressam bizimde. Buna Firdevs Efendi'nin özün nişe gerek tasvirler idiniz? O milli canlılık mı, tatar canlılar şahıs mı? Elbette min Firdevs'ini kuptan bilem o bik milli canlı. Ezerek belki min kirişmeyen yapar da vardır o Bulgarçı. Bunlar min olayım bizim Tatar milleti bizim tarihimizde türlü yol türlü şırlar var. Şu Bulgar şırı da var. Bulgardan gerek olan bizim atabalarımızın burunlu Türkiye halklarının bunlar ülüşü de var. Hazırki 20. asırda bizim Tatar debatçılar bunda Bulgar bulmayan halklarda kire bizim aytik anda Kıpçak var. Şu an min olayım bizge bu türlü mine şırlar boyunca bizim karşımıza ayarlara gerek mi? Bizge birden bularak gerek. Hem onlar bizim milletini yaratarak gerek. Bizim anıt tarihini yaratarak gerek. Toplam bularak bütün ne yaratarak gerek. Şu yaktağına belki minimizde ayırmalık vardır. Karışlarda Firdevs'inde bilen. Emine hemen o resimni yaratıda, resim sanatına özün ihlas konularından biri işlevinde Şamail'e bir turul kabulunda elbette anın zor ilişkide bir ihtiram etmeli. Hürmetli konaklar, kadirli dostlar,